Соңгы елларда озын гомер елы үткән әби бабайларга сокланып карыйм. Ни өчен дигәндә, фаҗигаләре дә еш күзәтелә, ковидта күпме кешенең гомерен өзде. Ә бит күп очракта чагыштырмача яшь кешеләр бакыйлыкка күчә. Шушы көннәрдә Арча районы Мөрәле авылында гомер иткән Әлфия апа Җәләлиева да үзенең 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Районда Әлфия апа кебекләр 6 кеше икән. Хәтере дә яхшы, зихене дә әйбәт әле Әлфия апаның. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Мөрәлегә кайтып, Әлфия апаның хәлен белеп килде. Әлфия апа яшәгән йортка җитү белән янәшәдә бер ялгызы торган иске бинага игътибар итмәгән кеше юктыр. Түбәсеннән чыгып торган манарасы да шәйләнгәч, иске мәчетне шушында күчереп утыртканнар икән дип тә уйлап куясың. Бер бабай яшәде монда, Миннулла. Миннулла яшәде, Фатхули Миннулла дигән кеше. Сугышта була шуны. Бүтчеккә әйтә торганнар яна. Шу бер үзе дигән әйтеп чыккан юк бу. Мен хәтерим, менә без кичкенә вакытта тәрәзәсенә кирип, кирпич ташы görдек пич чыгарганда. Без әле мондый маллар гына бер кирпич күтәрә алганбыздыр инде. Аның манарасы да күренеп торган кебек. Манаралар да бар, яе. Тыякта тәрәзәсе бар яның. Анысы сыйырса яса да бар әле. Шунда менеп китап укый. Шунда бер китап укып утыра торган иде, аны сөйтраннар инде. Ул үзе китаплар укый торган грамотный бабай булды инде ул. Заманында бик матур, зәвык белән төзелгән йорт булган инде бу. Вакыт үтү белән еллар аңа үз төзәтмәләрен керткән. Шу тулы китап була торган яна. Шинелләр асылып тора торган шунда. Балконнар да шап куйган булаймы? Балконнар да бик матур ул заманасында. Җимерле бетте инде. Түгәләр эшкәнә. Кыймада ике якка уш туткан ул теге. Кешенеке шикелле түгел. Ул атта помидорлар үстерә торган инде ул. Кеше үстерә белмәгәндәй. Кеше үстерә белмәгәндәй үстерәдер яе. Менә монда нарисигендә шундый кашыклары бар, шуны куеп кызарта торган ул аны. Помидорны. Сез кызыгадыр. Без кызыга малайлар бит. Гомумән, Мөрәленең табигаты да бик матур. Кисмәс елгасы буена урнашкан авылдан бүген дә 25ләп сыер көтүгә кузгала икән. Әллә җирлеге шундый, әллә чишмәсе шифалы, Мөрәледә озын гомер кичерүчеләрдә бер Әлфия апа гына түгел. Султан Әхмәт абый менә бик озын гомерле булды инде. Без ябибез тоже шул озын гомерле булды. Тоже бик яхшы каршыгы. Тагын бармы? Тагын Мәрия апай бар инде менә шул әнинең әзгенә яшьрәк. Ансарчыда тора. Шушы көннәрдә 100 яшен тутырган Әлфия апа үзе дә бу авылдан. 1949 елны өске урамнан менә бу нигезгә килен булып төштем дип сөйли. Зихене, фикерләве камил, бүгенге тормышыннан зарланмый 100 яшьләр Әлфия апа. Аллаһ шөкер, аягымна йөрмиш. Аякына йөрми, аякына юк. Бүтән җирем зарланып килми, Аллаһ шөкер. Ашау-машау. Сау, Аллаһ шөкер. Рәхмәт карашы. Зихенең бар име, дугалар кылып утыра, Аллаһка шөкер. Әле маңа намаз укыды. Намазга инде хәзер аяклары булай булгач бик үтә алмый. Дугалар кыла. Әлфия апаның балачагы, яшьлеге башка чурдашларыныкыннан аерылмый. Тамак туярлык ризык күрмәү, авыр хезмәт. Безнең балачаларда, яшьләрдә бик авыр заманнар туры килдек. Аллаһ шөкер. 29 елны bizim Mürəliyə bitə yazdı. O vaxtda bik avrular keçirdik indi. Bir də qalıb etkəş. Nə bilsin, yurtlar salıb çıxasın. Ne para istoktu. Avırtıb yatdı. Яш җилкәнчәк чорында беренче кайткан тракторга утырып эшләүдә насыйп була Әлфия апага. Ул тракторның маркасы бүген дә хәтерендә саклана әле. 17 яшьтә эшләүчән тракторда. Сахатузы дигән markalı traktörler, şunun için sıhhatlı eteler, bir literin harikata bir İstaliniyette yasaganlar, şunun için sıhhatlı ismi okuyanlar var. Onların da böylesin. Әлфия апа ире белән 4 бала тәрбияләп үстерә. Аларның икесе ерактарак яшәсә, бәхетенә төпчеге Илһам абый үз янәшәсендә. Кызы Халидә апа да шушы авылда тормышка чыккан. Элек бит инде әтиләр эшкә чыкты да китте, олы балалар кеше балаларны карадылар. Балалар шул өйдә үзләре генә үсте инде, әниләрне бит эштә калдырмадылар. Алар бит инде кул белән уракта урганнар инде. Һәр бер эш кул эше белән, кул эше иде бит инде колхозда. Шуңа күрә балаларга ул хәтле бик хайди үстермәделәр инде безне, иркәләп үстермәделәр. Әти тоже безнең бик кырыс кеше именем. Бүген Әлфия апаны улы Илһам абый белән килене Рәмзия апа тәрбияли. Аларга да бик рәхмәтле Әлфия апа. Озын гомерле булуның сире нидә икән дип тә кызыксындык Әлфия ападан. Әни безнең гомерле булды. 102 яшендә үлде ул да.
Mine en yaşına gittim indi hazır. Allah'a Var şükür. yok, aşkma. Yuğani 2 yılın var ali. Neşe. Sen hali bu yıl 100 güne yaştıldı. Devani bitti 105 yaşta öldü. Devani hatları yandan 3 yıl yaşasın var. Oşukma. Abi şey ettin bizge. Abi şey ettin bek. Ama arttırmayın da ama yaşa. Bitti. Әлбәттә, адәм баласының тормыш юлы берничектә берсе икенчесен кабатламый. Һәркемнең үз язмышы диләр. Әмма шул үзеңә язылган юлны үткәндә күбрәк яхшылык кылырга омтылырга кирәк ди Әлфия апа. İşten girilmesinler. İş. Ağırlık. Nasıl tazar ıslırt çırağı bile. İşten korkmasa gerek ağırlıktan. İşte kişi uzak yaşıyor. Bizim Türk kişileri var bizleri uyalmış yere yatamız. Kişide hayır almanı Allah'a şükransun. Allah'tan ve değil. Köp kişinin rahmet al yaşadım. Бүген дә һәр кайсына саулык, сәламәтлек, бәрәкәтле тормышлар, кадер хөрмәттә яшәүләрен теләп дугалар кыла Әлфия апа. Шөкер, милләтебезнең өлгесе булырдай шундый ак әбиләребез бар әле.